Исәмісіз ТМВда адымлар тапшыру вақыты жетті. Студия Сәрия Хабибулина. Біздің бүгінгі шығарылышта. Ортқа юл юк. Біз яңаша яшәргә һәм эшләргә әзерме? Комбикорымда алар бөтенесе безнең Россиядә, Татарстанда җитештерә торган. Коронавирусның стелс штаммы чакырылмаган кунакны Татарстанда кайчан көтәләр? Biz бөтенебез яхшы уйда ятабыз, килешеп. Мәктәпсез авыл, бетәчәк авыл, тагын берсенең ишегенә йозак элерләрме? Бу безнең мәктәп, безнең авылның тоткасы бу. Рамазан башланды. Уйларны чистарта, күңелләрне яңарта торган ай. Рамазан айы кергәндә җәннәт капкалары ачыла, җәһәннәм таму капкалары ябыла. Март тәмамланды. Инде айдан артык без яңа геополитик хәлләр барган дөньяда һәм яңа икътисади шартларда яшибез. Белгечләр ай башында ук әйткән иде. Россиягә карата кертелгән санкциялар икътисадка беренче көннән үк йогынты ясамаячак. Әлегә бар да инерция буенча элек җайга салынганча бара. Ә менә аннары без аны чынчылап туя башлыйбыз. Кертелгән көнне А ноктасы дип алсак, Б ноктасы туя башлаган көн булачак. Менә шушы ике ара алдагы үсешне хәл итәчәк чор. Бу яраклашу, яңа мөмкинлекләр табу вакыты. Бүген хөкүмәт йортында узган киңәшмәдә республикадагы Иктисад министры Мидхат Шакиахметов бәя бирде. По итогам заседания правительственной комиссии был дополнен перечень системообразующих организаций российской экономики. Сейчас в данном перечне 49 организаций республики. Дополнительно за неделю у нас включено 18 предприятий. Включение в перечень дополнительных организаций позволит при необходимости системообразующим предприятиям воспользоваться мерами поддержки, в частности, льготными кредитами. Россиядә сәнәгать оешмаларының якынча 85% чит илдән кертелгән продуктлар технологияләргә бәйле дигән сон яңгырады. Бу җиңел сәнәгать, агач кертү, автомобиль төзелеше тармаклары. Чит илдән кайтартуның төп сәбәбе Россиядә алмаш булмауга кайтып кала иде. Хәзер менә шуңа яңача карау вакыты җитте. Я үзебездә резервлар табып ясый башлыйбыз, я логистиканы үзгәртеп чит илләрдән эзлибез. Эшчәнлеген алдан ук Россия җитештерүчеләре белән бәйләүчеләр бүгенге шартларда үстен чыга. Татарстанда бу эшкә ярдәм максатыннан импортны алмаштыру үзәге эшли башлады. Гөлнар Сайфетдинова бу атнада республиканың төрле тармактагы предприятиеләрендә булып, күчешкә әзерлек белән танышты. Экономически выгодная культура – это вообще огурец, но для ассортимента мы выращиваем и томаты, и перцы, и баклажаны. Майский теплица комбината республиканың яшәешен тәэмин итүче әһәмиятле предприятиеләр исемлегенә керә. Алар елына 43 мең тонна яшелчә үстерә. Әйтик, помидорны июльдә чәчәләр, 95 көннән уңыш ала башлыйлар, атнага 2 тапкыр җыеп алалар. Производили 130-140 тонн в день. Көненә 130-140 тонна яшелчә үстереп сатуга җибәрәбез, ассортиментны киңәйтәбез, чөнки яшелчәләрнең барысы да читтән кайтарылмас бит. Бүгенгә безнең җитештерү Европа дәрәҗәсендә, анда үстерелгәннең барысы да безнең хуҗалыкта бар. Мы вышли на европейскую линейку. Яшелчәләрнең 30% республикада кала, 70% төбәкләргә җибәрелә. Мәскәү, Түбән Новгород, Екатеринбург, Чиләбе, Себерне дә тәэмин итәләр. Провели полную реконструкцию теплиц. Теплицаның комбинатын төзекләндердек, искеләрен сүттек, алар урынына Россия теплицаларын куйдык. Европада җитештерелгән аналогларыннан ким түгел, эшлибез. Они не уступает своим аналогам. Хәзер теләсә кайсы предприятияны алып карасак, көн кадагында торган төп мәсьәлә оешманың чит илгә бәйлелеге бармы? Бар икән яңа шартларга яраклашасы булачак, юк икән шушы мөмкинлектән файдаланып каласы. Майскида менә соңгы 10 елда үзебезнекенә күчеп алданмыйлар. Орлыклар гына Нидерландтан кайтартыла. Аларны 2 елга җитәрлек алып калганнар. Тамчылап су сибү җайланмалары, ашламалар, хәтта сиркәләндерү өчен төкле турада үзебезнеке. Израильские были ленивые, да. А наши работают. Әһәмиятле оешмалар исемлегенә керүчеләр арасында Лаишның кушчылык фабрикасы да бар. Моннан көн саен 2 миллион 300 мең йомырка кибет киштәләренә китә. Татарстанда җитештерелгән йомырканың 80% әлеге оешманыкы. Хуҗалыкта 3 миллион 400 тавык бар. Импортка бәйлелек бармы дигәндә, катнаш азыкны Еротель Россиядән сатып ала. Әмма аның составында чит ил катнашмалары бар. Комбикорымда бит инде анда 80% зерновой часть. Значит, алар бөтенесе безнең Россиядә, Татарстанда җитештерә торган. Аның белән проблема булмас. Без яңа урожайга хәтле икмәк җыелган безнең, тупланган, аңа добавкаларны безгә китерәләр, премиксный заводлар. Алар Россиядә тоже бик күп.
Тагын бер бәйлелек вакцинаға кагыла. Әмма монда Голландия һәм Германия препаратларын алмашка Владимир өлкәсе һәм Ставрополь краенда җитештерелгәнен сатып алырга әзерләнәләр. Әмма тавыклары Россиянеке. Ел сайын 2,5 миллион кушкыртны Рязань өлкәсеннән алып кайталар. Соңгы айларда йомырканың үз кыйммәте 20-30%-ка артса, кош ите бәясе уртача 10%-ка күтәрелгән. 25-30%-ка комбикормның бәяләре, вакциналарның бәяләре, бөтенесенең бәяләре артты. Татарстан бәрәңге, ит, сөт, он, йомырка белән үзен тулысынча тәэмин итә ала. Әмма аларны җитештерүдә импортка бәйлелек бар. Россиядә орлыкларның төренә карап 20-90% тирәсе читтән кертелә. Татарстанда техник культура орлыкларын кертү, авыл хуҗалыгы техникасы, аларга запас частьләр буенча бәйлелек бар. Бүген Россия сәнәгать тармагының якынча 90% импортка бәйле. Аларга кирәкле компонентларны көне сәгате белән үзебезнекенә алмаштырып булмавы аңлашыла. Эшне алдан ук эзлекле алып баручыларга җайлырак. Әйтик, Алабуга трактор заводында техника җитештерүдә өзеклек булыр дигән бурчы юк. Төп модельләр буенча чит илләргә бәйле түгелләр. Безгә барлык трактор комплектлар дип әйтсәм дә була, запчастлар да күпчелеге килә иде һәм килүен дәвам итә Белоруссиядән. Шул сәбәптән безгә импортозамещение сорау безгә актуаль түгел. Россиянең дистәләгән предприятиесе белән хезмәттәшлек итәләр. Кайбер детальләрне һәм электрониканы башка илләрдән сатып ала торган булганнар. Хәзер үзебезнекен эзлиләр. Складта булган запаслар техниканы вакытында җыярга һәм ремонтларга мөмкинлек бирә. Склад нык зур. Bütün необходимый запчастлар бездә бар. Нәрсә кирәк яңадан без постоянно юлда находится грузовиклар безнең, автомобильләр. Bütün запчастьны алып кайтабыз. Бездә бик күп бар предприятиеләр, эшмәкәрләр, аларның продукциялары чит илдән килә торган товарларга, комплектующийларга барысына да бик каты бәйләнгән. Беренче чиратта билгеле КАМАЗ. Шулай ук бүтән башка зур предприятиеләр. Беренче чиратта үз хәлләре белән хәл итәргә тырышалар, үз көчләре белән хәл итәргә тырышалар. Эзлиләр үзебезнең илдә чыгарыла торган товарларны. Әмма ләкин бөтенесе дә бер көндә эшли торган эш түгел. Импортны алыштыру буенча бер юлы берничә юнәлештә эш алып барыла. Беренчесе башка илләрдән кайтарту, логистиканы җайга салу. Икенчедән төбәк-ара кооперация булдыру. Ил эчендә кем нәрсә тәкъдим итә ала, шуның каталогын төзиләр. Безнең республикада импортны алыштыру үзәге булдырылды. 10 көн эчендә читтән кертелгән урынына үзебездәгене алу буенча 93 миллион сумлык килешүләр төзелгән. Башыңа төшсә, башмакчы буласың диләр. Кыен вазгыятьтә җитештерүне саклау гына түгел, бу шартлардан файдаланып калу юлларында эзлиләр. Төп максатлар билгеле. Халыкны беренчел кирәк яраклар белән тәэмин итү, эш урыннарын саклау, иң мөһим предприятиеләрнең эшен туктатмау, кече һәм урта бизнесны яңа шартларга яраклаштыру. Республика икътисадының тотрыклы үсешен тәэмин итү буенча оператив штаб һәм эшче төркем эшли. Бизнес вәкилләре экспертларны җәлеп итеп, хәлне даими күзәтеп торалар, предприятиеләргә чыгалар. Бу атнада оешмаларга икътисад министры, Дәүләт думасы депутатлары килде. Җиңел сәнәгать оешмалары вәкилләре белән очраштылар. Шундый ук чаралар районнарда да уздырыла. Җитәкчелек эшмәкәрләр белән атна сайын очрашырга тиеш. Последние, наверное, несколько недель Государственная дума. Соңгы берничә атнада Дәүләт думасы хөкүмәт белән берлектә санкцияләргә каршы чаралар әзерләй. Тикшерүләрне чикләү, лицензияны озайту кебек карарлар кабул итәргә дә туры килде. Кредитлар шартларын үзгәртүгә бәйле мөһим карар булды. Булар барысы да эчке базардагы хәлне тотрыкландырырга тиеш. Хөкүмәтнең шундый чаралар күрүе бер хәл. Оешмалар үзләре килеп чыгарга мөмкин проблемаларны алдан күзалларга тиеш. Бу атнада Татарстанның тагын 13 предприятиесе Россия икътисады үсешен тәэмин итүче оешмалар исемлегенә керде. Хәзер алар 44-кә җитте. Ил хөкүмәте предприятиеләр эшен туктатмасын өчен акчалата ярдәм итәчәк. Дәүләт гарантияләре, субсидияләр, ташламалы кредит алу мөмкинлеге бар. Не только важно просчитать последствия. Оешмаларга алда ничек эш итәсен аңлау гына түгел, хәзер булган ярдәм чараларыннан актив куллану кирәк. Аларның һәрберсе аерым бер проблеманы хәл итүгә юнәлтелгән. Бизнес белән элемтәдә торабыз. Кайсыдыр ярдәм көтелгән нәтиҗә бирми икән, димәк үзгәреш кертергә кирәк булачак. Һәрбер канун ул үзебезнең эшмәкәрләргә, кредит алган кешеләргә һәм кредитная нагрузка дип әйтәбез инде. Менә шуңар алып бара. Һәм менә бүген күреп торабыз, бәяләр үсә, кайчакта нигезсез үсә, ул азык-төлеккә һәм гигиена чараларына. Мин хуплыйм Генеральная прокуратураның карарын
алар менә бүген бөтен үсә торган бәяләрне тикшерә. Импортка бәйлелектән дәвалау аяққа басу өчен еллар таләп ителергә мөмкин. Ни дәрәҗәдә бәйле булуга карап, шунысы ачык, артка юу юк, яңа шартларга җайлашасы кала. Гөлназ Сайфетдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Белгечләр әйтүенчә, безнең икътисад гел сынала. Моңа кадәрге сынау 2020 елгы пандемия локдауныннан соң башланган иде. Предприятиеләрнең айдан артык туктап туруы икътисади күрсәткечләрдә чагылыш тапты. Кайта вазы 21 елга да сузылды. Дөньядагы тотрыксыз сәяси икътисади вазгыятьтә әлеге тема арткарак күчте кебек. Әмма без коронавирусның һаман да бирешмәвен күрәбез. Бу атнада Кытайның Шанхай шәһәрендә соңгы 2 елдан алып караганда иң көчле локдаун игълан ителде. Ул авыручылар саны артуга бәйле. Шул ук вакытта дөньяда ковидның стелс штаммы тарала. Ул Россия халкын гыйнвар ахыры, февраль башында аяктан яккан омикронның туганы. Әмма оннан йогышлырак, тәрҗемә итсәң, күренми торганны аңлата. Бу атнада стелсның беренче очраклары Алтайда ачыкланды. Әмма монда шунда әйтергә кирәк, стелс омикрон кебек үк җиңел уза икән. Татарстан эпидемиологлары аның безгә кайчан килеп җитәчәген әлегә төгәл әйтә алмый, әмма табиблар әзерлеген белдерде инде. Февраль башындагы көчле дулкыннан соң хәзер безнең кызыл зоналарда хәл нинди? Рания Абдрахманова репортажы. 7-нче шәһәр хастаханәсенең коронавирус дулкыны һөҗүм иткән сайын зурая, шигенгән сайын кешерәя торган кызыл зонасы. Авыру бик тиз таралган чорда биредә 400-дән артык пациентны дәвалый иделәр. Хәзерге вакытта Казанның 7-нче шәһәр хастаханәсенең 250 кеше сыйдырышлы кызыл зонасында 158 кеше ята. Нигездә бу өлкән яшьтәгеләр менә кайсы гына палатага күз салсагыз да 3-4 кеше. Республика районнарындагы үзәк хастаханәләрдәге кызыл зоналар ябылу сәбәпле аларның пациентларында бирегә алып киләләр. Штабы исәнмесез? Исәнмесез. Ничек хәлләрегез? Рәшит Кәлимуллинны Нурлат районыннан китергәннәр. 76 яшь. Кызыл зонага 2 диагноз белән эләгән: миокард инфаркты һәм ковид. Бөтен җиремдә авырта инде. Бер хәлемдә юк инде килгәндә. Килгәндә бернинди хәлемдә юк иде. Основной күкрәк тирәсе авырта инде. Аякларга бара иде. 2 ел дәвамында бер тапкырда авырмаган. Былтыр майда прививка ясаткан була. Шуңадыр ковид үпкәләренә тимәгән. Хәзер Аллага шөкер пациентның состояниесе бик стабильный. Йөрәге авыртмый, температурасы әйбәт 36,6, 36,5. Отрицательный мазок көтеп торабыз пациентны өйгә җибәрергә. Авырсаларда пациентлар күңелләрен төшермәскә тырыша. Без бөтенебез яхшы уйда ятабыз. Келешеп нитеп авырмаска теләп бер-беребезне үгетләп. Менә безнең Казанда хәзер бөтенне бүлдек. Инфекционный больницада менә бу пневмония гына булса, бу ОРВИ белән шундый мазок тапканда салсалар бездә инде менә бу йөрәк кан тамырлары авырулары хирургия буенча ковид өстенә шул авырулары булса, безгә алып киләләр, без аларны монда салабыз. Минем диагноз бар. Мерсательный аритмия, йөрәгем бик шулай типте, зөлеп. Хәзер кызыл зонада ятучылар арасында хатын-кызлар күбрәк. Вакцина ситкән идем инде. Даже арей вакцинация булган иде. Менә шулай авыр китермен дип бөтенләй көтмәгән идем. Мине приемный покойда күргәндем восковой кешеләрне. Минем йөрәгем табан астыма китте. Алар прямо, аларның инде йөрәкләренә тибә, по-моему. И то кешеләр борются. Мин дә мәйтәм утырыйм, мин дә килим инде. Монда ятмаска да исәп барый. Кабул итү бүлегендә һәр табибка көненә 30 авыру туры килә. Пандемия дәвамында авыруның билгеләре берничә тапкыр үзгәрде диләр. Башта югары температура булып истәм югалса, быел тавышлары бетә. Сөйләшәләр теге тавыштың сызыгына, әкрен сөйләшеп, тавышлары чыкмый инде, күбрәк шундый билгеләр булды инде. Температуралар 38-га хәтле дип зарланалар инде. Аннары хавас җитмий инде. Ул кешеләрнең күбрәк, ул безнең инде 60-тан арткан яшьтәгеләрнеке, инсульт кичергән, инфаркт кичергән, больнолар, сахарный диабетлар. Аз булса да палаталарда яшьләр дә бар. Хәзерге моментта безнең реанимациядә 10 кеше ята. Иң өлкәненә 87 яшь, иң яшенә 30 яшь. Ничәсе кислородта? Безнең хәзерге моментта 5-се кислородный маскада, бер ИВЛ. Бу шурыннар бармы? Үзегез күргәнегезчә, хәзерге моментта реанимациядә буш урыннар бар. Бу иң әз
Самый көбі 28 кіші еді біздің реанимацияда. Быйылның гыйнвар уртасыннан орта башлап, ауручылар февральдә пандемия башланганнан бирле рекордлы күрсәткеч 3970-ке җитте. Ә мартта вирус йоктыручылар гел кимеде. Пневмония ул вакытта күбрәк очрый, ул вакытта инде. Шуның өчен пневмония белән авырганда кешеләрне без һәрвакытта салабыз. Анда мөмкинлек булса да, булмаса да инде ул вакытта коридорларда да миллионлар ятып алды инде безнең хастаханә түгел, бүтән хастаханәләрдә дә. У нас был штамм, вы знаете, дельта. Дельта белән яшәдек, хастаханәләр тулы иде, катлаулы очраклар күп булды. Аңа алмашка микрон килде. Тик авырулар аны җиңелрәк кичерде. ОРВИ кебек кенә узды. Тик онсыннан соң өзлегүләр артты. Коронавирусның максаты кан тамырларын зарарлау булды. Шуңа инсульт, инфаркт очраклары күбәйде. COVID-19 бьет по сосудам. Это самое слабое звено, самое уязвимое место. Дельта вакытында реанимациядә үпкәләре 75% ялкынсынган кешеләр яткан. Омикрон чорында йөрәк авыртучылар күп ди табиблар. Хәзер дөньяда стелс омикрон тарала башлады. Минемчә, бу стелс омикрон безгә дә килергә мөмкин, ләкин качан ул булыр? Ничә атнадан соң билгеле түгел. Стелс омикрон турында әйткәндә, кирәк әйтергә, ул барбер омикрон штамм. Омикрон штамм дельта штамм белән чагыштырганда җиңелрәк үтә. Ләкин өлкән яшьтә кешеләрдә ул да бу штамм омикрон авыр формаларга китергә мөмкин. Каршыларга әзер. Татарстанда бу инде берничә мәртәбә күп хастаханәләрдә эшли башлап, яңадан киметү без инде өйрәнелгән аңа. Һәрвакытта да әзер. Безнең бу хастаханәне алсак та, безнең кеше күп килгән чагында 2 корпус эшли, кеше әзәйгә вакытында 1 корпус кына эшли. Этажлар да шулай үзгәреп тора, кирәк булса без аларны ачарга, ябырга да әзер инде. Табиблар әйтүенчә, вакцина ясатучылар авыруны чагыштырмача җиңел кичерә. Төп шатлыклар исә авыр хәлдә килгән пациентларның үз аяклары белән туганнары янына чыгып китүе. Әниләрне, әтиләрне алып киткән вакытта, син һәрбер кешенең әтисе берәү генә була. Шул вакытта син әгәр дә коткарып каласың икән инде, бу бит иң изге эш. Рания Абдрахманова, Ленар Хуҗахметов, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Бу атнада безнең тапшыруга Мамадыш районының Зур Өске авылыннан мөрәҗәгать иттеләр. Эш шунда ки, монда башлангыч мәктәпнең ябылу ихтималы турында хәбәр таралган. Алдан ук шуны әйтеп кую кирәк, авыл халкын, ата-аналарны җыеп әйтүче әлегә булмаган, димәк, рәсми мәгълүмат юк. Әмма монда яшәүчеләр 30 төтен чыкмый ди. Зур Өскедә 200 кеше яши. Монда элек-электән башлангыч мәктәп кенә булган. Соңгы елларда аны балалар бакчасы белән кушканнар. Икесенә бергә 10 бала бар. Тагын 2 елдан бакчага килүче сабый калмаячак икән. Димәк, иртәме-соңма мәктәп бикләнәчәк дип фаразлый авыл кешеләре. Бер яктан карасан, бу чыннан да объектив күренеш, глобализация, демография нәтиҗәсе. Икенче яктан мәктәп балалар беткәнче үк ябылып, калганнарын күрше авылга җибәрмәсләрме? Гади итеп әйткәндә, авыл язмышы өчен янып яшәүче кешеләрнең йөрәк авазы бу. Мәктәпкә бәйле авыл тормышын Илдар Сафиуллин өйрәнде. Мен солай патаган әйтәм. 3 ел уза балалар бетәндә. 3 ел узсын әле югы. Шуңа күрә менә минекеләр дә калмады балалар. Әле минеке яшьләр бар, яшьләрнең һәрберсенең 5 баласы бар, 5 баласы малайлар. Кайтарып бер малайына авылга. Бер малайын кайтарып кор әле авылга. Ата-аналар җыелышына да бу кадәр кеше килгәне юк иде диләр. Мәктәп ябыла дигән хәбәр таралгач, Зур Өске авылы халкы дәррәү монда җыела. Күрше авылга җибәрмәкче булалар. Ләкин күрше авылга ерак барып йөрергә балаларны ертергә, җайсызрак. Монда инде үзебезнең садик үзебез йөргән, мин дә шушы садикка йөрдем. Шуңа күрә инде үзебезнең балаларны шунда йөртербез дип көтә идек. 43 ел педагогик стажым бар. Һәм шуның 37 елын шушы мәктәптә эшләдем. Хәзер инде шушы вакыт җиткәч, шушы арада ничек мәктәп ябылырга мөмкин? Әле авария хәлдәме? Мондый мәктәп тагын кайда, менә мондый мәктәп кайда ябыла микән тагын? Бу безнең мәктәп, безнең авылның тоткасы бу. Шушы кызлар бүтән эшне апаралар. Менә мин үзем мәчеткә йөрим. Шушы мәчеттә безнең ифтар ашлары була. Биткәнче шушы мәктәп, клуб коллективы әзерли ул ашларны. Әлеге кирпеч бинада 4 вазифа башкарыла. Башлангыч мәктәп, балалар бакчасы, китапханә һәм мәдәният йорты. Кыскасы, бу авылның мәдәни һәм мәгариф үзәге булып тора. Бүген көндә иң борчыган проблема ул түбәнең сафтан чыккан булуы. Ләкин ничек кенә булмасын, бердәм авыл халкы әлеге корылмага йозак эленүен теләми. Мәктәпкә инде 22 ел, безнең 23 ел. Дики мәктәп тузды, сүздә юк, искерде, тузды, түбәләр тузды.
Менә түбәдән суга. Инде аны елында менеп рәтлибез. Коридорның bir ягында башлангыч мәктәп, икенче якта балалар бакчасы. Монда 7 хезмәткәр эшли. Язгы каникул булганга укучылар юк. Балалар бакчасы һәм мәктәптә 10 бала исәпләнә. Безгә мәктәп бик кирәк. Дөресен генә әйткәндә, киләчәге юк мәктәпнең. Менә шул 1-2 ел бәлки без инде торырбыз, балалар потому что кими. Зур Өске татар авылы, хәзер монда 200-дән артык кеше яши. Халык эшләп гомер итә, мал туар асраучылар күп. Менә Дәүлиевлар хуҗалыгы, гаилә фермасы өчен авыл хуҗалыгы министрлыгыннан грант отканнар. Абзар тизеп анда 8 баш савым сыер асрыйлар. Гаиләдә 3 бала. Планнар тагын да зурдан ди авыл җанлы айрат, тик мәктәп ябыла дигән хәбәр кулдан эшне төшерә. Сораганнары бар, 3 гаилә кайтырга теләк белдерделәр. Шушы авылга сезнең авылга кайтыр идек. Мәктәпләр, садиклар эшлиме дип кызыксыналар. Беренче чиратта шуны белән кызыксыналар алар. Авыл халкын аңларга була, иске булса да туган авыл мәктәбе күңелгә якын. Ул ябылу сала халкын рухи яктан какшата. Тик сабыйларның якты, җылы заманча мәктәптә белем алырга хакы бар ди мәктәп директоры. Иске мәктәптә укыганчы яңа мәктәптә укулары икенче булыр дип уйлыйм инде. Бар условия икенче булыр инде, хәзердә тегә оборудование да кайтар инде ул. Но мәктәп ябылган очракта да инде укытучылар эшсез калмас дип уйлыйм инде мин, чөнки безнең әле укытучыларыбыз яшь. Безнекен япсалар балаларны күршедәге Көмешкүл авылы мәктәбенә йөртеп укытырга туры килер дип фикер йөртә халык. Хәзер анда ремонт бара, ул Зур Өскедән 4 чакрым ераклыкта асфальт юл. Бу мәсьәләгә ачыклык кертү өчен без Мамадыш районы хакимиятенә мөрәҗәгать иттек. Ябу һәм күчерү турында сүз алып бара алмый. Көмешкүл янында тагын бер авыл бар, ансыда инде Олы Яз лицее дип атала. Әгәр инде бөтен балаларның җыясы булса, бәлки Олы Яз лицеена җыярлар иде бейтем. Шуңа күрә бу бүгенге көндә үз ягыннан сүз генә булып бара. Узган ел районда бер башлангыч мәктәп ябылган була. Югары Ека авылында башлангыч мәктәп ябылды, инде аның нәрсә сәбәпле 3 бала районга гаиләсе белән күчеп киткәнгә күрә, инде 2 бала гына нәрсә итеп тоту файдалы ту. Шуңа күрә аларны катнаштырып бүтән мәктәпкә йөртәләр бүгенге көндә автобус белән. Зур Өске авылы халкын борчыган тагын бер нәрсә бар. Мәктәп ябылса, мәдәният йорты ишегенә дә йозак элмәсме, чөнки барысы да бер түбә астында. Инде мәктәп ябыла икән, клуб калачак, чөнки анда газ кергән, котельный бар. Библиотекалар безнең шунда авыл библиотекасы. Бүлмәләр дә шулай ук нәтиҗәсендә булса кулланылыр инде. Безнең пункт юк, менә бу авылда бер бүлмәсендә пункт булыр. Узган ел моңа охшаш хәл Күкмара районының Камышлы авылында да килеп чыккан иде. Мәктәп тузганга, аны ябып 16 баланы күрше авылга автобус белән йөртергә җыенганнар иде. Ләкин авыл халкы ризасызлык белдергәннән соң район җитәкчелеге башлангыч мәктәпне ремонтлау өчен акча таба һәм ул хәзер элеккечә эшләвен дәвам итә. Ә менә Арча районы Уртапшалым авылында балалар кимү сәбәпле 9 еллык мәктәп башлангычка калган. Мамадыш районы Зур Өске авылы мәктәбенең язмышы әлегә билгесез. Без укыган мәктәп ябыла. Авылыбызның киләчәгенә бит шулай итеп нокта куела. Мамадыш районыннан Илдар Сафиуллин, Гадел Миңдубаев, Яңа гасыр каналы. Адымнарны дәвам итәбез. Бу атнаның әһәмиятле вакыйгасы. Без аны бу елның мөһим вакыйгасы дип атар идек. Казанда Җәмигъ мәчете проектын сайлап алу буенча архитекторлар арасында халыкара конкурс игълан ителде. Мәчетне Идел буе Болгар дәүләтендә ислам дине кабул итүнең 1100 елында сала башлыйлар. Ул шуның белән тарихи әһәмияткә ия. Нигез ташы шушы юбилейны бәйрәм иткән көндә 20 майда салыныр дип көтелә. Хәзер бөтен дөнья архитекторларыннан проект эскизларын көтәләр. Җиңүче 2,5 миллион сум күләмендә премия алачак. Мәчетне төзү урыны да хәл ителгән. Ул хәзерге Кырлай паркы территориясендә Казан суының уң ярында Казан Кремле каршында урнашачак. Менә шушы күңелле яңалыктан Татарстан мөселманнары өчен Рамазан ае башланып китте. Кояш баю белән сәгать ярым элек аның беренче көне тәмамланды һәм тәүге ифтары дәвам итә. Президент Рөстәм Миңнеханов ураза башлануы белән республика мөселманнарын үз телеграм каналында котлады. Халкыбыз тормышында дин һәр вакыт үзгә бер урын тоткан, аны милләттән аерып карап та булмыйдыр. Рамазанга халкыбыз нинди уй-теләкләр белән керә? Алия Хәйретдинова репортажы. Бу инде безнең әбиләрдән калган рецепт. Без аны бик таратмыйбыз, үзебездә калсын дип. Айсулу Әхмәдиева ире Мурат белән 4 малай үстерәләр. Улысына 14 яшь, төпчекләре Осафка 3. Ишле гаиләне көндә тәмле ризык белән сыйларга тырыша ул Рамазан аенда бигрәк тә. Менә сәхәргә татар бәлешенә охшатып, ишлеген бераз үзгәртеп, Айсулу итле пирог пешерә. Шулпалы булсын өчен үрдәк казмайы сала.
Бу вакытта Мурат балалар белән намазда. Кичкенәләре доганы яттан белмәсә дә, әтиләре эшләгәнне кабатлый. Иман тәрбиядән башлана ди гаилә башлыгы. Аллаһ Тәгалә әйтә, Рамазан айы ул айларның султаны ди. Шуңа инде Рамазан айы бик изге ай. Бергә торып, бергә дуалар кылып, бергә намазлар укып, шулай матур бергә үткәрәбез. Гадәттәгечә кеше бит инде яңа елга әзерләнә. Без инде үзебезчә менә безнең бәйрәм итеп, шул Рамазан аенда менә гирлянда илеп куябыз, менә стеналарны шулай итеп бизәклибез балалар белән. Балалар өчен дә бу исләрендә шундый бер тылсымлы вакыт булып калсын дип тырышабыз. Валау аннама фил арди мин шаҗаратин aqlamun wal bahr. Җомга кичә мөселманнар беренче таравихка җыелды. Бу бары тик Рамазандагына укыла торган намаз. Царева бистәсе халкы быел аны яңа мәчеттә укый. Шуннан да бик зур шатлык. Бүген күп кешеләр миңа килеп, хәзрәт елый дуаларда сорадык, шушы җиребездә мәчет булсын дип сөйләделәр. Күңелгә нык үтеп бара торган әйберләр. Иртәгә менә сөйләштек, иртән барып уенчыклар алабыз, ала берсә, Рамазан аеның менә шул бәйрәм икәнен, алар аны күреп үсәләр, алар өчен бер бәйрәм булсын дип тырышабыз. Уразаларыбызны да шу айны тотып, шу яңа мәчетләрдә таравих намазларын укып. Закат фондында бүгеннән Рамазан изге гамәлләр ае дип аталган хәйрия марафоны башланды. Азык-төлек җыелмалары әзер, аларны ай дәвамында 800-дән артык мохтаҗ кешегә, аз киремле гаиләләргә таратачаклар. Шул исәптән авыру балаларга финанс ярдәм күрсәтеләчәк. Исемлектә 20 сабый, шуларның берсе Сабина Рәхимуллина. Анда эпилепсия, үзәк нерв системасы зарарланган. Именно бу айны никтер шулай итеп көттек. И безгә шалтыраттылар да, безне чакырдылар. Закат благотворительный фондына. И без бик каты шатландык, конечно, потому что һәрбер возможность ул безнең балага вариант лечения, реабилитации. Без үз эшебездә беркемне дә бер мохтаҗны да бүлмибез. Дине, милләте буенча, тәнтесе буенча, җенесе буенча без һәркемгә дә кулыбыздан килгәнчә ярдәм итәргә тырышабыз. Рамазан изге гамәлләр вакыты. Аның асылын аңлатып, мөфти мөселманнарга мөрәҗәгать итте. Сөйкле пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Рамазан ае кергәндә җәннәт капкалары ачыла, җәһәннәм таму капкалары ябыла һәм шайтаннар шылбырга бәйләнә дип әйтә. Иншалла гаит көнендә шипшиста яңа тугандай балалар сыман очрашырга насыйп әйләсен. Аллаһ субханаһу ва тааля тоткан тотачак уразаларыбызны биреләчәк фитр садакаларыбызны кабул итсен. Рамазан аеның тагын бер матур гадәте беренче көненнән алып Казанның Галиев мәчетендә Коръән хәтем кылына башлаячак. Ягъни аны тулысынча укып чыгачаклар. Гадәттә көн саен изге китапның 30дан бер өлеше укыла. Бу эшне чиратлашып республика Коръән хафизлары башкарачак. Быел изге эшне Нурислам хәзрәт Валиулла башлады. Мин бик чынлап та әйтәм, тулкынланам. Бу сөннәтне Аллаһ Тәгалә миңа башлап җибәрергә, аны торгызырга насыйп итүе өчен. Изге Рамазан аенда ураза тоту ислам динендәге 5 багананың берсе. Бүген мәчетләрдә, йортларда беренче ифтарлар узды. Казандагысына мөселманнар шатлыгын уртаклашырга башка дин әһелләре дә килде. Әгәр тарихка күз салсак, 100 ел элек татар театры булмаган, татар эстрадасы дигән әйбер булмаган. Ягъни милләтебез нәрсә саклады? Мәчетләр һәм мәдрәсәләр. Шулай ук мисал өчен бик Тукайбыз, бер нинди Оксфордта, Кембриджда укымаган, мәдрәсәдән чыккан. Шуңа күрә милләтебезне дин саклады һәм киләчәктә дә шулай булачак. Рамазан берләштерә торган ай, ул безне туганнар белән очраштыра, изге гамәлләр кылдыра, сынауларны узарга өйрәтә. Алия Хайретдинова, Илшат Мөхәммәтов, Рәмзил Гарипов, Ленар Хуҗахмәтов, Яңа гасыр каналы. Бүгенге адымнар тәмам. Мин сезгә файдалы яллар һәм күңел тынычлыгы телим. Исән сау булыгыз.